Ауылда дәвәниләрдә көліп тұра, барсы да. Борырға ярый мекен? Бәлеш піші қызарып, тезіліші басты да. Бүтін рәхәтләрі сынанын. Жәвәт Тәржіманов дәвәниде қонақта. Жей кені бұлдым ауылда, дәвәниде қонақта. Татарша сөйлей білерге, үйрендім мен шу шақта. Үйренмеша болмайанда, русша бірні білмелер. Әлі ойнап, әлі шынап, по-русски не знайдилер. Тауықлар да, үрдәклер де, кушай десең, қошалар, оша десең ауызларын, бик зур итіп ашалар. Sütleri de, қоймағы да, бүтінлей башқанда. Ауылда дәвәнилерде, тұрсаң де хаманда. Келесі жейге әні де, әтті де барыр әлі. Хәм таташа сөйлешірге, үйреніп қайтыр әлі. Лена Шағыржан Куршак театрында. Кең урамны тор етіп, біз театрға кеттік. Якын бұлғаш арасы, еу гіне барасы. Ғоди театр түгіл, Куршак театрына. Тіслі ұтлар балқыған, мұғжизалар қырына. Театрның ишігін елмайып, кім аштылсын? Буратино бітінді. Тұтып алтын ашқышын. Кеже білін сарықта шыққан біздің қаршыға. Бүтін таныш Куршаклар күліп тұра барсы да. Бармакларын тырпайтып, бейіп ері. Шүрелі алтын тарақ шешінде. Су анасын көрелі. Ойылар да, бүрілер де, тире бізде ерилер. Өтлері де бік юаш. Тішлемилер, өрмилер. Хуш келетсіз балалар. Хәзір башлайбыз, дилер. Бірге бик зор іш. Ішләп ташлайбыз, дилер. Суқты тылсым сағаты. Утардық залға кіріп. Сірлі перде артынан Куршаклар шықты келіп. Оннан нәрсе болғанын? Силап тұрмем қалғанын. Өзің көріп қойд. Эй, сен айтам. Бар ма театрға барғаның? Флора Тарханова. Шибилер. Тәртипсізленіп шибилер, таралышып ерилер. Әнилеріне тоқтаусыз ортан йөрмәсин, дилер. Үшісі кірді обзарға, икеу шықты урамға. Онда бүтін жирем ешіл, ширем өсіп тұрғанға. Обзордағы шибилеріне көзі сағалап ерді. Мұны көріп құтқарым деп, тауып жүгіріп кірді. Көзіні көп тұтты да, шықып алдын ағытып. Мұнан ары шибилерге бір дә тимәслі етіп. Кенет пепелде башлады урамдағы шибилер. Ош телгеннен неше етіп, құтылырға білмейлер.
Әниләре бу тавышны шундук алгач ишетеп, тилгәнне куып җибәрде. Башка килмәсле итеп. Шуннан соң җыйды янына тыңлаусыз чибиләрне. Менә күрдегезме? Диде. Ярый мин булдым әле. Берегез дә калмас иде, явызларны кумасам. Моннан соң аерым йөрмәгез. Нишләрсез мин булмасам? Куркышып калган чибиләр тезелешеп басты да, тәртип бозмаска сүз биреп, чумды канат астына. Ленар шайых, бәлеш. Мин әнигә булышам, күп-күп хәйләр юлышам, идәнне сиберешәм, шәй куырга керешәм. Көндез аш пешерәм, аңа тукмаш кисәшәм, тузаннарны сөркәлим, абыемны төркәлим. Бар, әтигә булыш дим, мал асларны корыш дим, мишкә дә утын кирәк, тыңламыйсың син бигрәк. Абый видео карый, эндәшә, ярый. Шыгарга уйламый да, сүземне тыңламый да. Әти кереп, әйтте бер, шыгып, утын алып кер. Абыем шундук торды, киенеп тышка шылды. Мин бәрәнгә турадым, ит вакларга сырадым. Әни бәлеш ясады, абый керде, кашмады. Мишкә ягып җибәрде, битләргә җылы бәрде. Әти тышта кайнашты, абый шунда адашты. Бәлеш пеше кызарып, көн буе арып-талып, бар эшләрне бетергәч, һәммәбез өйгә кергәч, кич белән дүртәүләшеп, көн турында сөйләшеп, өстәлгә утырыштык. Бүген без бик тырыштык. Мишкә бәлеш тә пешкән, авызда суу истән. Шундый тәмле бәлеше, бергә эшләгәч эшне. Шикәр тәме. Поезд белән юлга чыктык әбиемә кунакка. 2 көнсез җитеп булмый, яшәү бик еракта. Вагонга кереп утыргач, безгә шәй китерделәр. Шәйләргез тәмле булсын. Менә шикәр диделәр. Бер чашкага 2 шакмак. Берсе дә җитәр иде. Тәм-тумны күптән күргән юк. Яширәм шикәремне. Берсен шәемә шумдырам, берсен кесәгә салам. Әнинең дә бер шакмагын үземә сырап алам. Әле шулай бара-бара, әллә күпме шәй иштек. 8 шакмак шикәр җыйгач, әбиемә килеп җиттек. Кесәләремне бушаттым. Сөенде әби, балакаем, ничек кенә башыңа синең килде диде. Шикәр тешләп шәйләр иште, бит очлары аланды. Минем белән кич утырып, телевизор карады. Тыныч көннәрдә мультфильм күрсәттеләр. Курчакларны конфет пешкән фабрикага йөрттеләр. Анда шикәр түгел, шоколад та, елгадай акты анда. Нәни аждаган малае ялгышып батты анда. Шоколадты тәпиләрен әллә дә ялый микән? Мин дә шумып чыгар идем. Барырга ярый микән? Минем кыры хыялдан әби кыт-кыт көлде дә, шакмаклы шикәр тәмләрен сакла диде телендә. Сибгат Хаким, башка бер ни дә кирәкми. Туып үскән шушы динен ямен алыштырмый икән һич нәрсән, башка бер ни дә кирәкми. Үзем чапкан пешәннәрне бер туйганчы иснәсәм.
Миңа гына шулай тыйыла микән? Бөтен рәхәтләре сынанын. Башка бер ни дә кирәкми. Үзем тапкан чишмәләрне ятып эчсәм суларын. Үрләре тәзәнгән дулкын-дулкын. Ул үрләрнең чиге кайдасын. Башка бер ни дә кирәкми. Дусларның мин гомерем буе тыйсам җылы карашын.